Республикабызда 2020 елдан алып, елына 2 тапқыр апрельдің 3-сі, сентябрдің 2-сі юмахында милли кейім күні билдәләнә. Ол Башқұртстан башлығы Ради Хабировтың башланғысы менен барлыққа келді. Байрамы туған төйәгебездә яшәгән төрле халыктардың юлаларына, мәдәниятенә игътибар бирүгә юнәлтелә. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Милли кейемдәрде тергезү, хаклау һәм популярлаштыру турында һөйләшү өчен студияга Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфисә Тулыбаеваны сакырдык. Һаумыгыз, Нәфисә Булатовна. Һаумыгыз. Иртәгә Башкортстанда сираттагы милли кейем көне билдәләнә. Уның сагыу вакыйгаларының бере әлбиттә башкорт кейеме осталарының Тамга халыкара конкурсы. Быел ул 5-нче тапкыр үткәрелә. Тамга 1-нче юбилейын нинди үзгәрешләре, нинди яңалыклары менән каршы ала? Сынапта безнең Башкортстанда хәзер шундай матур традиция, матур гадәт барлыкка килде бит инде. Менә 20нче елдан һез әйткәнчә, бездә хәзер халык ара кимәлгә күтәрелгән ошо башкорт милли киемнәрен тергезүчеләр һәм уны yetiştirүчеләрнең конкурсы бара. Бу хәзер инде сынапта бик популяр булып китте. Әлбиттә, ул сара гына түгел, безнең өчен уның әһәмияте көчле һәм быелгы Тамга 5нче ел үткәрелә бит инде. Һәм ул әлбиттә иң төп уның шарты Башкортстан башлыгының, хөкүмәтебезнең, мәдәният министрлыгының ярдәме менән үткәрелә. Әлбиттә, уның финанслау ягыла, оештыру ягыла хәзер һәр яктан да курсаулы дип әйтмәкчебез. Шуның өчен без шундай матур юбилейбызга яңалыктар белән киләбез. Һәм яңалыктарның бере инде ул бәлки үзгәртелеп, азрак кына үзгәрүдер. Төрле номинациялар бар бит инде, берничә төрле юнәлештә эшләгән осталарны без йыеп, һәрберенең эшләрен аерым карыйбыз. Ә менә быелгы елда балалар өчен киемнәр әзерләүчеләр, киемнәр тегүчеләр, осталарыбыз күбрәк һәм уларның эзләнүләре куандыра. Чөнки балалар киемнәрен әлбиттә ул катынгыз киемен әсәйләренең яки апайларның киемен кабатлау була бит инде. Агайларның киемен кабатлау малайларга булса, менә бу юлы ниндәйдер галимнәребезнең борынгы өлгеләрен алып, шуларга карап бесеп, әзерләп, тегеп алып килгәннәр һәм үзләре менән шул тиклем матур балаларны алып килгәннәр. Менә бу яһәттән миңа калса безнең Фәнүз апай Аллаһулова бик матур эшләй. Ул үзе Янсура районыныкы Өфе каласының Нугай касабасында яшәй бит инде, Өфе районында һәм үзенең ошо эшләре менән елдан-ел безне куандырып бара. Уннан башка даими рәвештә катнашып килә һәм уның үзе генә түгел, уның кызы да катнаша. Айгөл дә бик матур ошо менә мастер-классларга йөреп, өйрәнеп, ошо балаларның сәхнәгә сыгулары миңа калса бик матур. Менә бу мин иң сагыдарын әйттем. Уннан башка ир-егетләрнең ниндидер киемнәре лә бер караһаң бит инде катын-кызларыкы менән сагыштырганда улар ябайрак һәм ярлырак дип әйтәйек инде. Катын-кызның киеме һәр вакыт бай булган, матур булган бит инде, зауыклы ла. Ир-егетләребезнең, яугирләрнең киемнәрен быел менә Фиргат Сагитов алып килгән хайран калырлык, мәсәлән, тәкъдим итте инде үзенең эшен. Онда инде башкорт яугиренең теге башына кигән тимер эшлем гына түгел, хәтта маскалары турында ла дәлилләр китереп бик матур итеп сыгыш яһаннар. Менә ошондай матур яңалыктарыбыз бар. Конкурстың хайлап алу этабы касан башланды һәм катнашу өчен гаризалар күп килдеме? Без елына 2 тапкыр бит инде безнең милли кием көне апрель аенда уны игълан итәбез һәм менә быел ул августның 25-нә тиклем кабул ителде. Унда катнашырга теләүчеләргә быел азрак кыенрак булды дибез инде, чөнки талаптар көсәя бара. Без ул талаптарны куябыз үзебезгә лә, катнашучыларга ла. Килә үткән елларда, мәсәлән, күп итеп катнашкан булһалар да, меңдән ашу ниндәйдер төрле шул нидәр үзләренең эшләрен җибәргәннәрне бит инде. Уларның арасында бик насар гыналары, өлгер битмәгәннәре бар инде бит инде. Ул вакытта инде без хәзер теге хандар белән бәлки азрак нитеп киткәнбездер инде, мавыгып киткәнбездер. Хәзер без тик талапты шул сифатка куябыз. Беренчедән уның тарихи ерлеге булырга тиеш, икенчедән ул нык дөрес итеп yetiştirilгән, әзерләнгән, тегелгән булырга тиеш. Менә шул вакытта гына хайлап алучылар икенче турга үткәрәләр инде. Ошондай талаптардан һуң әлбиттә анда катнашучыларның ханы әзрәк, әмма 50дән ашу кешенең эшен каранык. Әлбиттә без сит өлкәләрдә, сит илдәрдә хәтта яшәгән үзебезнең ватандашларыбызны сакырабыз. Чөнки менә Төркиядә булһынмы, башка төбәкләрдә, Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстанда яшәгән башкортлар, әлбиттә улар үзләренең эшләрен җибәрәләр. Чөнки улар касандыр Башкортстанда яшәп, онда эшкә киткән менә шундай. Һәм улар да шулай Тамга
үткәрелә башлагас, кызыккынып китеп, үзләренең эшләрен тәкъдим итә. Был яһәттән әлбиттә без бик шатбыз уларның катнашуына. Һәм күрше тирәләргә бөтә өлкәләрдә катнаша. Быел инде Курган өлкәһеннән 2 ханым килде. Уларның коллекциялары бик көчле дип әйтермен, чөнки улар тик Курган башкортлары ерлегендәге айрым үзенчәлекле сигүзләр менән кайып сигү менән килә бит инде. Силәбеннән килгәннәр, Ырымбур өлкәһеннән килгәннәр. Менә ошондай Төркиянән бар, Үзбәкстандан бар. Менә буларның һәрберсе безнең өчен бик кадерле кунак. Әлбиттә инде Башкортстандың хәзерге осталарына җитеп булмай, улар безнең иң көчлеләре. Конкурс 5 ел рәттән үткәрелеп килә дип әйтеп үттек. Сит төбәктәрдән бына даими рәвештә катнашучылар бармы? Бар. Сит төбәктәрдән менә без әле аны шул Казакстандагы безнең якташларыбыз бик әүдем. Унда безнең бит үзәктәр эшләп килә, тарихи мәдәни үзәктәр эшләй, унда катнашкан кешеләр дә бар. Һәм Ырымбур өлкәһенең катнашучылар безнең һәр вакыттагысы була Курган өлкәһе. Курган өлкәһенең бик ентекле һәм уларның беләхет миннән аерыла. Улар борынгы өләсәйләрнең хандыктарындагы яткан 100 еллык күлдәктәрдәге мәсәлән сигү өлгеләрен киренән тергезеп алып килеп күрһәтәләр. Улар менә шул ягыннан бик әһәмиятле. Комарткы һәм ул яңынан тергезелә һәм киренән халыкка кайтарыла. Әлбиттә, был апайлар янында әле унда алалар гына эшләй. Әмма улар янында бит яшьтәр иренә. Менә ул бүген әйтә инде, менә был күлмәккә бер тәкъдим иткән, мәсәлән, берәүне әйтергә мөмкин, килтерергә Рәхимә апай Кадырова әйтә инде, 100 еллык кайнамдың күлмәген алып, мин шуны киренән сиктем дә инде. Яй буе утырып сиктем ди. Курган өлкәһендәге башкортларның сигүен еңел дип әйтеп булмай, улар бик бай һәм бик катмарлы. Конкурс нинди номинациялар буенча үткәрелә? Гадәттә без конкурсның битендә иң төп номинация ул реконструкция, яңадан тергезү. Киемде тарихи ерлеккә, тарихи әсбаптарга таянып, яңадан тергезү һәм шул килеш халыкка кайтару. Был бер юнәлеш, ул хатын-кызлар һәм ирләр киемнәре арасында бар. Быел инде без балалар номинациясында балалар киеме номинациясын калдырдык. Уның исендә лә балалар өчен заманса кием һәм балалар өчен реконструкция киеме, яки тергезелгән киемнәр тарихи. Унан башка аксессуарлар дидем, бидәүстәр менән бергә тагыла уларның арасында ювелирлар аерыла бит инде. Безнең хәзер бит зәргәрдәрбез, осталарыбыз бик аз ине. Хәзер бүгенге көнгә Аллага шөкер тиек, безнең уларыбыз да күбәеп бара. Һәм улар арасында бик көчле әһәмияткә ия булган хәл ул яшьтәрнең өйрәнүе. Безнең менә стап ошо зәргәрдәрбез гел яшьтәр катнаша. Һәм унан башка инде ошо киемгә өстәмә ниндәдер яңа өстәмә бидәүстәр буенча аксессуар дип йөртәбез инде. Ниндәдер элементларын өстәү буенча аерым номинация булдырдык. 5 номинациялар эш алып барыла. Жюри агзалары кемдер? Жюри агзалары әлбиттә үзләре инде хәзер үзләрен танытып өлгергән этнографтар, улар арасында әлбиттә безнең күптән билдәле Елена Ничевалода, ул бит инде этнограф, башкорт киемнәрен өйрәнүче, Шитованың укучысы. Унан башка әле менә хәзер ханап китсәк, безнең мәсәлән Ранис Рәис улы Алтынбаев, ул жюри рәисе булып безнең Сыгыш Яһай, ул инде күп уеннарны, тарихи менә ниндәйдер безнең атамаларны, гомумән башкорт халкының тарихына бәйле әйберләрне бик күпләп киренән кайтарусы кешеләрнең бере буларак, фән кандидаты буларак та һәм мәдәният министрлыгының җәмәгать оешмасы җитәкчесе буларак та Сыгыш Яһай. Унан башка безнең ошо конкурсларда гран-при алган Юлай Галиуллин, Рафаил Амантаев, Азат Кужин, Любизар Коловый шуларның исәбендә йөри һәм үзе бик көчле реконструктор яки киемнәрне киренән кайтарусы. Һәм быел без тагыла Үзбәкстандан һәм Кыргызстандан катнашучыларны сакырдык. Уларның да фикерләре Нурзантның да, Гөлнара ханымның да безгә фикерләре бик кирәкле һәм без тугандаш халыктар бер-беребездән өйрәнеп, менә улар бик хайран калып каранылар инде. Был конкурс нимәһе менән әһәмиятле һәм үткән еллар менән сагыштырганда нимәһе менән үзенчәлекле? Әлбиттә, елда үткән конкурс булса ла, ул әле кабатланып тора, Аллага шөкер диек, уның ошлай үсешкә ярдәм итһен өчен ул конкурс елда үткәрелергә тиеш. Яки халыкты әйтәләр бит инде теге нидә тотып тору өчен шул җибәрмәскә, таратмаска һәм бөтәһе лә бер фикер белән янып, тупланып, бергәләп эшләһендәр, хаталар өстендә эшләргә кирәк бит инде. Менә шуның өчен дә бу елда булып тора, әмма ул бер конкурста бер-берен кабатламай дип әйтер инем. Катнашучылар хатта менә кабатлап киләләр бит инде, катнашучылар бар бит. Яңадан катнашыр. Менә 5 ел катнашкан Габида Вәлиева бар бит инде, яки Сәйдә Паяхтямова бармы, Гөлсем Хусаинова бар. Менә уларның елдан-ел яңа коллекцияларын алып килүе куандыра. Мәсәлән, шул Габида апай быел төрле коллекцияларны
өр-яңынан сигеп, алып килеп күрһәтте бит. Менә был фидакарлык дип әйтермен мин. Безнең шул катнашучыларның эштеренең гомумән аермаһын алып караһаң, уларның ушы бүтән эштерен ташлап, тик тамгага гына әзерләнүләре. Был бик һәйбәт әйбер, һәм улар бит өйдә генә эшләп утырмайдар. Улар һәр вакыт кайдадыр кем беләндер аралашып, сыгып, һөйләшеп, күрһәтеп, ниндәйдер теге сараларның уртаһында йөриләр, үзләренең эштерен күрәтәләр, ошо киемнәре белән киеп, ураган буйлап йөриләр. Менә был инде халыктың теге үзенең киренән үҙеңнә кире кайтуның тагыла бер күрһәтүсе. Был конкурста алар түземһезләнеп көтеп алалар. Конкурс улар өчен бик зур мәртәбәле һәм көтеп алынган елның вакыйгаһы. Улар үзләре шулай дип әйтәләр. Бына реставрация өлкәһендә эшләгән осталар күпме? Реставрация был иң авыр һәм яваплы номинация. Унда былай гына тотынып эшләп булмай бит инде. Унда тәү шарт әлегә баягы фәнни әсбаптарда өйрәнү, сыганактарда өйрәнү, музей фондтарын барлау һәм шуннан һуң гына эшкә тотыну. Ул әйберләрдә эшләп сыгу өчен уның теге яңынан кайтарылган, әле бүгенге көндә җитештерелгән варианты булмауы мөмкин. Шуңа күрә улар теге беренче тапкыр эшләп карыйлар, шуга ул бик авыр. Әмма был өлкәлә безнең менә номинанттар арасында иң күп гаризалар шул өлкәгә бирелгән. Был нимә турында һөйләйм, димәк, эшләгән эшләребез бушка түгел, һәм безнең хатта теге өйрәнүче, тарихты өйрәнүче, крайда өйрәнүчеләр дигән һымак, безнең хәзер милли киемде өйрәнүчеләр дә барлыкка килде. Улар әлбәттә теге үзләре өчен өйрәнәләр. Үзләренә өчен, балаларына калдыру өчен менә күп олы реконструкторлар шулай дип әйтә. Безнең хәзер гаиләбездә был эш менән кызыкканмаган кеше бик кирәк ди. Бик кирәк. Уларның әгәр дә үзенең гаиләһендә балалары түгелгән, уның янында күршеләре яки уның артыннан килгән укучылары бар. Был өлкәлә осталык дәресләре оештырыламы? Кайда барырга була? Осталык дәресләре хәзер Башкортстан инде был яһәттән әлегә баягы алдынгылар исәбендә күрше төбәктәр белән карайбыз. Һәм менә күрше төбәктәр белән сагыштырганда ла Башкортстан Мәскәүдә булганмы, Петербургта булганмы, Пермь крае булганмы, кайда гына булмаһын, безнең Башкортстандың осталары һәм шул якта ошо кием менән шөгыльләнгән осталар һәр вакыт осталык дәресләре үткәрә. Ул инде Башкортстанда алып карак, безнең әлбәттә ул үзебезнең республика халык иҗады үзәге тирәһендә, милли музейда, милли китапханала, хатта әдәбият музеенда ла менә ошондай эшләр менән авылдардагы, райондардагы, калалардагы мәдәният учрежденияларын әйтеп торалар. Безнең чөнки Башкортстанның кайһы төбәгенә, кайһы районына гына барма, һәрберендә үзләренең осталары бар. Бuna конкурска килгәндә, конкурстың финалы иртәгә үтәсәк, кайһы майдансыкта һәм еңүчегә нинди бүләк каралган? Быел ул сентябрьнең шул матур аена туры килә, шуңа күрә без барыһында Аксаков исемендәге ял паркына сакырабыз. 12 сәгать 2-нән без шунда финалда үткәрәсәкбез. Унда безнең катнашучылардан башка Казакстандан, Үзбәкстандан килгән дизайнерларның коллекциялары күрһәтеләсәк, безнең Агыйдел художество-промышлы оешмаһының да ниндәйдер яңа коллекциялары һәм ошо быга тиклем 5 ел эчендә тамга конкурсында еңеп килгән дизайнерларның да, реконструкторларның да, бөтә осталарның да милли киемнәрен күрһәтәсәкбез һәм улар инде безнең билдәле артистларыбызның сыгыштары белән үрелеп барасак. Bundan başqa 12 сентябрь битендә безнең республикала милли кием көне. Шуңа күрә ошо байрамды зур итеп үткәрү өчен без балалар өчен аерым милли кей дигән майдансык эшләнек. Бунда безгә килгән кунаклар милли киемдәр киеп, рус башкорт халкының милли киемдәрен киеп фотога төшү мөмкинчелегенә ия буласак, чөнки без анда тирмәләр сыгарып куябыз. Менә ошондай матур итеп саралар әзерләбез һәм ошо матур байрамыбызның адагы киске уен менән милли киемдәрдә борынгыса башкорт биюләрен биеп таралышасакбыз, Алла бирһә. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Ефегезгә төшереп үтәбез. Студиябыз кунагы Республика халык иҗады үзәге генераль директоры урынбасары Нәфисә Тулыбаева менән милли кием мода өлкәһендәге яңа тенденциялар һәм тамга халыкара конкурсы турында әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Һау булыгыз.